балаларны җәйге чорда, җәйге вакытта, җәйге каникулларда балаларны эшкә урнаштыру белән шөгыльләнәм. Безнең мәктәптә барлыгы 14 яшьтән 18 яшькә хәтле 274 бала бар. Шуның 175 укучы безнең җәйге чорда 3 айда дагы эшкә урнашалар. Эш сәгатьләре балаларның 14 яшьтән 15 яшькә хәтле 4 сәгать, 16 яшьтән 17 яшькә хәтле 6 сәгать эшлиләр. Biz bu бакчада чүпләр утыйбыз, сулар сибәбез, гимназияга польза китерәбез. Акчасын мен гаилә бюджетына биргә дип уйладым. Гимназияда мин үземнең беренче елымны эшлим. Эшләтергән коллектив эшли, бер-беребезгә булышып эшлибез. Монда беренче елны эшлим. Монда посудалар юам, идән юам, тузаннар сөртәм, урыннарны алмаштырам, балалар артыннан карым, өстәлләрен сөртәм, идән пылесызлыйм.